Бүгін Ознака агрофирмасы басуында район башлығы Марсель Шайтуллин катнашында урып жию тактикасына багышланган семинар кеңешме узды. Хужалык беренчеләрдән булып уракка төшкән гектардан уртача 20 центнер уңыш чыга. Уңыш инде быел бик югары түгел. Яңгырлар яумады бит инде. Коры ел килә, шуңа карамастан менә 20 центнердан артыграк уңыш бүгенге көндә шушы ибиләребезне уңышны җыеп алырга. Барысы инде район буенча безнең 50 мең гектардан артыграк бер төрле җыеп аласызлар. Менә хуҗалыклар белән, җитәкчеләр белән, фермерлар белән сөйләштек. Тиз арада шушы эшне башкарырга кирәк. Бүгенге көндә менә төрләребезнең кыллыгы 16-17% тәшкил итә. Хәзер инде шүгеләннәре үсә башлый. Соңгы яңгырлардан соң безгә менә бу оештырып, шушы эшне ибиләребезне җыеп алырга. Урып җыю эшен оештыру буенча район штабы төзелгән. Киңәшмәдә авыл халкын терлек азык белән тәэмин итү, яңгын куркынычсызлыгы мәсьәләләре дә күтәрелде. Уңыш көтелгән. Хәтле инде елына карап, барысын да төзүче җыеп алырга кирәк. Параллельно терлек азык әзерләү бара. Безнең шартларга 6 центнер кармай единица әзерләнде. Элекеге запастарыбызны инде җыйда кармай единица бер башка әзерләргә планлаштырабыз һәм кышны да башлаган кышлатып чыгарбыз. Мен Идрисов Айдар, агрофирма Ознакайда эшлим. Комбайнда кәефләр әйбәт, уңышлар коры ел килсә дә мотор күренә, әйбәт кенә башкарып чыгарга инде быелгы бурак компаниясын.